Saf һавада уйнау, рәхәтләнеп суда коену һәм витаминнар туплау өчен менә дигән вакыт. Бакчада җәен бик күп җиләк өлгерә. Әйдә, аларның кайберләре белән танышыйк әле. Бу бакча җиләге. Икенче төрле аны Виктория дип атыйлар. Виктория каен җиләгенең якын туганы. Аның бакчада үстерү өчен уйлап табылган махсус төре. Виктория сүзе латин теленнән җиңү дип тәрҗемә ителә. Әлеге җиләк чыннан да эссегә дә, салкынга да бирешми. Ул эре, сусыл һәм бик тәмле булып пешеп җитә. Бакча җиләгеннән кышка компот һәм кайнатма ясыйлар. Киптереп яисә катырып куялар. Шулай да иң яхшысы җиләкне сабагыннан өзүгә үк ашау. Бакча җиләге тәмле генә түгел, бик файдалы да. Ул хәтерне яхшырта, сөякләрне ныгыта, тешләрне агарта. Ә тагын салкын тиеп авырганда тизрәк терелергә булыша. Бу кура җиләге. Ул кичкенә генә куакларда, кураларда үсә. Кура җиләге гадәттә кызыл төстә була. Шулай да аның сары, кара, сирәгрәк шәмәхә һәм зәңгәр төстәге төрләре дә очрый. Кура җиләге бик баллы һәм хуш исле. Аны бал кортлары да үз итә. Кура җиләгенең чәчәкләреннән алар рәхәтләнеп нектар җыя. Җиргә таба юнәлгән булганга, бу чәчәкләрдәге нектар яңгыр яуганда да чыланмый. Кура җиләге бик борынгы җиләк. Аның килеп чыгуына 2000 елдан артык. Ул борынгы грекларга һәм римлыларга ук таныш була. Алар кура җиләге ярдәмендә төрле авырулардан котылганнар. Ә әлеге җиләкнең чәчәгеннән ясалган төнәтмәне йылан чакканнан соң эчкәннәр. Ул йылан агуыннан коткара дип санаганнар. Хуш исле, тәмле бу җиләкне олылар да, кешеләр дә бүген дә яратып ашый. Кура җиләген кышка катырып куялар, компот кайнаталар, кайнатма һәм мармелад ясыйлар. Бик тәмле как кыялар. Шулай да кура җиләген җыюга ук ашау файдалырак. Ул күз күрүен яхшырта, теш сызлавын баса, төрле авыруларга каршы торырга булыша. Ә тагын югары тән температурасын төшерергә ярдәм итә. Кура җиләген ашасаң, битләрең алсу, йөрәгең нык булыр. Бу карлыган. Ул зур булмаган куакларда үсә. Безнең якларда кара, кызыл һәм ак карлыган киң таралган. Ә башка җирләрдә аның яшел, сары, кызгылт сары һәм шәмәхә төстәгеләре дә бар икән. Карлыганнан кайнатма һәм как ясыйлар. Компот кайнаталар, кышка катырып куялар. Карлыган бик хуш исле, әшкелтем-тешкелтем җиләк. Ул бик файдалы да. Аны ашасаң, тирең сәламәт, чәчең матур булыр. Ә тагын карлыгандагы витаминнар баш мие һәм йөрәк эшчәнлеге өчен кирәк. Син беләсеңме, карлыганда безнең организмны зарарлы микроблардан саклый торган С витамине бар. Һәм шунысы кызык, пешмәгән җиләктә ул өлгергән карлыганга караганда 4 тапкыр күбрәк. Карлыганны Австралия һәм Антарктидадан кала бөтен дөньяда бик яратып үстерәләр. Дустым, ә син җиләк яратасыңмы? Яратсаң, лайк куй һәм безнең каналга языл.